Жайыктан ашу Актүбәгә менгәндә, Идел йортны күргәндә, туфрагын үбеп ярсулап, Идегәй анда тулгады. И Идел йорт, Идел эше имин йорт. Атам кияү булган йорт, елеп тәзим кылган йорт. Анам килен булган йорт, елеп сәлам әйткән йорт. Киндәгемне кискән йорт, керем, коным юган йорт. Бия сауган сөтле йорт, кымыз эчкән котлы йорт. Идел җаек арасы, елкы белән тулган йорт. Казан Болгар арасы, кала белән тулган йорт. Ашлы белән Ибраһим, ашлык белән тулган йорт. Ата бабам тоткан йорт, котлы булсын туган йорт. Айдан якты нәрсә юк. Кара булыт басмаса, әдәм гарибе шул булыр. Кайтып иелен тапмаса. Мин барамын, үз илемне аламын. Агачы айбар күренгән, маллары суга иеләнгән. Яфраклары калгандай, ботагы көмеш алкадай, алмасы бар йөрәктәй, балтырганы беләктәй. Син түгелме туган йорт, оч тамагым туйган йорт. Котлы булсын туган йорт.